В рамках курса «Читаем на татарском» продолжаем знакомить вас с мировой классикой на татарском языке. Этот текст вместе с нами можете читать на сайте azatlyk.org/ada. Йокыга талган гүзәл. Яшәгән ди, булган ди, патша белән патшабикә. Аларның балалары булмаган. Алар моңа бик борчылган. Патша һәм патшабикә бирешмәгәннәр. Изге су эчкәннәр, Ходайдан сораганнар һәм ниһаять патшабикә кыз тапкан. Шумылдыру мәҗлесен үткәргәннәр. Урсай итеп патшалыктагы 7 тылсымчыны дәшкәннәр. Аларның һәрберсе принцессага яхшы язмыш юрарга тиеш булган. Бәйрәмнән соң барысы да патша сараена кайтканнар. Һәр тылсымчының алдына алтын савыт сабаглар куйганнар, кошык, шәнечке, пычаклар барысы да алмаз һәм якут белән бизәлгән булган. Кинәт кунаклар бүлмәсенә сихерче карчык кергән. Ул инде 50 ел каланчасыннан чыкмаган булган. Аны барысы да үлгән дип уйлаганнар. Патша сихерчегә дә савыт сабалар бирергә кушкан. Әмма алтыннан ясалган савытлар башка булмаган, чөнки аларны 7 тылсымчыга җитәрлек итеп кенә ясатканнар. Сихерче карчык бу аннан көләр өчен эшләнгән дип уйлаган һәм бик ачуланган. Тиздән тылсымчылар принцессага юраулар әйтә башлаган. Иң яшь тылсымчы принцесса Шахбикә дөньяда иң матуры булыр дигән. Икенчесе фәрештә сыман акыллы булыр дигән. Өченчесе кулыннан бүтән эш килер дигән. Дүртенчесе бик оста биер дигән. Бишенчесе былбыл сыман матур тавышлы булыр дигән. Алтынчысы төрле музыка коралларында уйный белер дигән. Чират сихерче карчыкка җиткән. Ул кыз кулына орчык кадалып үләчәк дигән. Мондый куркыныч юраудан бүтән кунаклар курыккан, елаганнар. Шул вакыт бер яшь тылсымчы чыккан һәм патша белән патшабикәгә булай дигән. Тынычланыгыз, сезнең кызыгыз үлмәс. Дөрес, мин сихерче юраганны тулысынча үзгәртә алмыйм. Кызыгыз кулын яралар, әмма үлмәс, ә тирән йокыга талыр һәм 100 ел йоклар. Аннары яшь принц шаһзадә килеп аны уятыр. Бу сүзләргә карамастан, патша үзе дә юрауны булдырмаска тырышкан, бүтән патшалыктагы барлык орчыкларны юк итәргә әмер биргән. Он 15-16 ел узган. Бер көнне патша белән патшабикә сарайдан киткәннәр. Кыз иң өстәге бүлмәгә менгән. Ә анда бер карчык орчык белән җеп әрләп утыра икән. Нишлисең син, әбекәй, дип сораган принцесса. Җеп әрлим дигән әби. Мин дә әрләп карыймчы дигән кыз һәм кулына орчыкны алган. Орчыкны тотуы булган, кыз бармагын тишкән һәм аңсыз егылган. Әби бик курыккан, кешеләрне чакырган, кызны беркем дә аңына китерә алмаган. Язмыштан узмыш юк дип уйлаган патша һәм кызын сарайдагы бер бүлмәгә алтын көмешләр белән бизәлгән ятакка яткырган. Фәрештә сыман яткан кыз, йөзенең төсе, иреннәренең алсулыгы югалмаган аның, ә тигез сулышы исән булуын күрсәтеп торган. Бу хәбәрне ишеткәч, сарайга кызның юравын үзгәрткән ягымлы тылсымчы килгән. 100 елдан уянганч, принцессаның барлык туганнары үлгәнен белгәч, кызга бик күңелсез булыр дигән ул. Шуңа ул патша белән патшабикәдән башка сарайда яшәгән һәркемгә тылсымлы таягы белән кагылган һәм барысы да йоклап киткәннәр. Соңыннан тылсымчы сарай тирәсендә зур һәм кечкенә агачлар, куаклар үстергән, шулай итеп принцесса янына кешеләр дә, хәтта хайваннар да керә алмаган. 100 ел узгач, принцесса яшәгән патшалыкка ауга дип бер патшаның улы килгән һәм Шахбикә яткан сарайны күргән. Бер карт аңа сөйләгән булган. 50 ел элек бу сарайда бик матур Шахбикә принцесса йоклап ята дип ишеткән идем. Аны уяткан кеше аны кияүгә алачак икән. Шаһзадәгә принцка бу хикәя ошаган һәм егет бәхетен сынап карарга булган.
Сарай янына килгәч, агачлар аңа юл биргәннәр, аннары яңадан сарайны каплаганнар. Принц бик гаҗәпсенгән һәм курыккан, барлык хайваннар һәм кешеләр үлгән дип белгән. Әмма аларның сулаганнарын күргән һәм бары тик йоклаганнарын аңлаган. Тиздән принц кыз яткан бүлмәгә кергән. Ул аның янына килеп, алсу иреннәрен үпкәч, кыз шулчак уянган. «Мин сезне бик озак көттем» дигән кыз. Сарайдагы башка кешеләр дә уянган. Атлар кешнәп җибәргән, этләр дә койрыкларын болгый-болгый өрә башлаган. Түбәдә агачларга утырган кошлар матур итеп сайрый башлаган. Чибеннәр дә уянган, учак та кабынган. Тиздән шаһзадә белән шаһбикә өйләнешкәннәр, аларның 2 баласы туган. Сарайдагы шагыйрь гүзәл принцесса турында гаҗәеп матур җыр чыгарган. Җыр һәркемгә бик ошаган, шул вакыттан бирле аны барысы да җырлаганнар. Ә җырны белмәүчеләр 100 ел йоклаган кыз турында әкият сөйләгән. Бүген ул әкият белән без дә таныштык. Интересно, правда? Сейчас предлагаю вам проверить, насколько хорошо вы поняли текст, и повторим основную лексику. Небольшой тест по содержанию ключевым фразам у нас на сайте azatlyk.org/ada. Также подписывайтесь на наши соцсети, мы есть ВКонтакте, в Телеграме и в Инстаграме. Скоро больше встретимся на следующей неделе. Сау булас!